Кичә Түбәтәйен мәчеттә генә килгән булса, бүген уялмыйча урамда да кияргә төшен итә. Иртәгә гомумән кая гына булса да Түбәтәйсез йөрмим дип үзенә сүз бирә. Кемдер Рамазан аенда гаурәтен каплап, озын күлмәген матур итеп яулыгын кия. Ата-аналары белән аралары бозылганнар бу айны олы форсат итеп рәхмәт намазларын җыячак. Яшь гаиләләр балаларын сәфәргә уятып, ураза тотуны матур итеп тәкъдим итәчәкләр. 7 яшь тулган балаларын намазларга уята башлаячаклар. Буйдаклар шушы айда өйләнергә вакыт җитте инде дип ныклы карар кылырлар. Һәм бу изге эштә чын ирләр кебек хәрәкәт итерләр. Ә кемнәрдер тагын да алга чыгарлар. Рамазан айы күп изгелекләр кылу һәм алар өчен мул әзерләр алу айы. Әбу Хурайрадан радиллаһу анһудан китерелгән кутси хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Кулли гамали ибни Адама лаху илля ас-сиям, фа иннаху ли ва ана азизи биhi ва-ас-сияму җуннатун." Уразадан кала Адәм баласының бөтен эше дә үзе өчен эшләнә. Ә ураза минем өчен. Мин аңа әҗерне үзем белеп бирәчәкмен. Ураза халкан ул. Шулай итеп, Аллаһ ризалыгы өчен ай буе аеруча ныгытып тырышу, хата кимчелекләрне киметү өстендә эшләү, бозык эшләрне калдыру, изге гамәлләр кылу тәкъвалыкның артуына китерәчәк. Бу үз чиратында йөрәкләрдәге иман нурының балкып януына, шайтанга каршы көчнең артуына сәбәп булачак та инде. Рамазан айының Кадр кичәсендә Коръән инде. Шәфәгать кылырлык, һәр хәрефен дөрес укыган өчен әлеп алырлык башка сүзләр юк. Коръән укыган саен акыл саклана, гамәлләрнең сыйфаты үзгәрә. Мәчет залында вакыфка куелган Коръән китаплары болай да ел буе тузанланып ята. Шушы Рамазан айларында җума намазына килгәндә булса да укып утырсак, дөнья эшләрен калдырсак, тоткан уразаларыбыз, укыган намазларыбыз тәкъвалык артуына сәбәп булыр иде. Смартфонларга сәгатьләр буе тегәлеп утыруга караганда, Коръән укып, телне, акылны, бәдәнне чистарту зуррак эштер җәмәгать. Рамазан айы имартык айы. Тиешле зәкатларны, фитраларны һәм нәфис садакаларны Аллаһ ризалыгы өчен мулдан чыгарыр. Аллаһ биргән малны Аллаһ ризалыгын сарыф иткәндә генә ул дөнья байлыклары безгә файда китерер. Вактуб лана фи һазиһи дунья хасанатан ва фил ахирати инна худна илайк қала адаби усибу биhi man аша ва рахмати васи'ат кулла шей ва са'актубуha лилладина яттaquna ва yu'tuna az-zakata walladina hum bi ayatina yu'minun. Allah Teala A'raf suresi 156 oyatda aytadi: Ya Rabbi, bizga hidayatda ko'rgan turmushni nasib et, ham oxiratda ko'rgan turmushni ber. Biz sening hurmat hukmlaringga itoat etdik, to'g'ri yo'lingga qo'ndik. Allah Teala aytdi: O'zim tilagan kishiga g'azabni erishtirirman, ham rahmatim da kengdir, har narsani siydirdi. Ol rahmatimizni kafirdan ham Alloh hukmlarini buzudan saqlanuvchi taqvo kishilarga bit tez beramiz. Ol taqvo kishilar zakatlarini berirlar, ham bizning bayonlarimizga ishonirlar. Bir yildan ortiq dunyo bo'ylab bir mikrob butun kishilikka yangi idora etish, savdo etish, huquq huquq sistemasi onlayn formatni niqob o'rnashtirib keladi. Bizning dinimiz har vaqt onlayn. Alloh Taala duo qilish uchun bir nechta ijtimoiy choralar kerak bo'ladi. Internet izlab tavbaga borganda da ma'nosi yo'q. Menga shortlar bilan rizo bo'lgan uchun imzo qo'ysa da kerak bo'ladi. Alloh duo qilishni bizga nasib etgan. Duo Alloh bilan borgan qo'sharasi. Bu da shulay taqvolik ortiga sabab. Va qala robbukum ud'uni astajib lakum innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Alloh Taala G'afir surasida aytadi. Rabbimiz aytdi:
Хор булган хәлдә җәһәннәм утына тиз керерләр. Аллаһ Тәгалә тоткан